Хәерле көн, кадерле дусларым, кадерле подписчикларым. Бүген бит инде 6 февраль 2024 ел. Менә кичәгерәк 5 февраль булып узды. Искә алып уздым инде. Безнең татар эстрадабызның сандугачы Эльмира Сөләйманованың бу дөньядан китүенә бит инде бер елдан артык вакыт узды. Кичә генә аңа менә нибары 42 яшь тулган булыр иде. Шундый яшь чагында, шундый кирәк чагында, балаларына кирәк чагында, безнең эстрадабызга кирәк чакта шулай менә арабыздан китте бит. Аның белән миңа очрашырга да туры килде Эльмира белән 11 елны. Ул Ирек Ирек Зарипов белән берлектә алар концерт куярга килделәр. Бездә район культура сараена инде мине чакырдылар. Ирек абый килә әле. Ирек Зарипов минем сүзләргә язган җырымны да башкарды. Шунда килә әле дип килдем. Как раз шунда Эльмира Сөләйманова белән очрашырга туры килде. Бик күркәм курчак кызыкай инде ул вакытта аңа. Нибары 30 яшь булган була бит инде. Мин сәхнәнең артында торам. Эльмира чыкты җырларга уже где-то скоро җырларга чыга Эльмира. Чәчен бит инде аның купшы прическасы. Мин аны минем өстә костюм, җилкәсе ачык, сәхнә суык. Суык кыш көне бит инде, кыш ае, январь аемы, февраль аемы. Пинжакны салдым да, мин әйтәм, сеңлем, мынау җилкәңә каплап торайык, бигрәк салкын бит димен. Юк, юк, бабай, берүк, берүк тия күрмәгез, чәчем бозыла, прическам бозыла, ди. Шуннан соң менә концерт беткәч, миңа дискысын бүләк итте. Ну, җырларын да, иҗатын да, үзен дә бик хөрмәт иттем, бик яратам. Җырларын әле дә тыңлыйм, үзем дә куям часто сайтларда да, нидә дә. Авыр туфрагы җиңел булсын инде, караңгы гүрләре якты булсын, урыннары Фирдәвес җәннәтләрендә булсын, балакайның балалары үсеп бәхетле булсыннар. Тормыш иптәшенә дә авырдыр инде, әти-әниләренә, инәсенә авырдыр инде бигрәк тә, инәсен бик ярата иде. Шуңа күрә инде бар булган теләкләрен телим. Караңгы гүрләре якты булсын, урыннары Фирдәвес җәннәтләрендә булсын. Амин. Кеше ярларына кагылма син, уйлап аңлап яшә барысында. Башкалар бәхетенә кулларын сузма, үз бәхетең очрар юлыңда. Кеше ярын үзеңнеке итмә, кызыгырдай тиң яр булса да. Гөнаһлары бик күп андый ярны үзеңнеке итеп булса да. Белә торып зур хата ясама, бәхет телә һәрбер кешегә. Көнләшеп кеше кайгысыннан көлмә, шунда килер бәхет үзеңә. Кеше ярын үзеңнеке итмә, Кызыдырдай тең яр булса да, гөнаһлары бик күп андый ярны үзеңнеке итеп булса да. Кеше бәхете белән бер кайчан да рәхәт яшәп булмай белгенә. Раббым сиңа бирер бәхетеңне, тик сабыр ит, көт син әзгенә. Кеше ярын үзеңнеке итмә, кызыдырдай тең яр булса да. Гөнаһлары бик күп андый ярны үзеңнеке итеп булса да. Гөнаһлары бик күп андый ярны үзеңнеке итеп булса да.